Вот постоянно мына шул искә төшә, потом бер карарга булдым инде. Мына насчет того, сколько мы отдаем, Башкортостан отдает Москве денег. И башка регионларда бирә бит инде. Мына шул нәрсәдән котылыр юлы бер генә. Россиядән чыгып китәргә кирәк. Мына шул бөтен акча безгә кала. И мына шул бөтен үзебезне бюджетны можем покрывать все расходы. Авылларда кемне ызбалар чиреп беткән булса, ызбалар эшләргә, ызбасы юкларга ызба бирергә. Мына шулай. Расходлар до хрена Башкортстан үзендә. А без 152 миллион по ихним данным, неизвестно әле чынмы, юкмы әле, Алла белә бу. Столько бабла мы отдаем. Нахрена мы столько бабла отдаем? Вот мне объясните мына шул нәрсәне. Это просто ужас. Монда ситуация Башкортостана.